Зилә Хисамуддинова. Таныш йөз. Урманнарга кердем. Аланында чәчәкләрдән келәм җәелгән. Башка төсләр кая? Әллә соң, дим, сары төстән торган җәй килгән? Ялан тулы сары чәчәкләрдән ала алмыйм һич тә күземне. Сагыш төсле сары чәчәкләрдә таныш йөзне күрдем. Үземне. Беркем үзми сары чәчәкләрне, түшләренә алып кадамый. Кояш төсе күчкән чәчәкләргә алтын төсле диеп алданмый. Табигатьтә, кеше язмышында сары төсләр никтер күбрәк. Ак чәчәккә, ак бәхеткә күмелеп яшәүчеләр барбыр бик сирәк. Урманнарда йөрдем, тик күрмәдем абаганың чәчәк атканын. Каршылыймын һәр көн гомеремнең сагышлардан торган ал таңын.